Казанда халыкара форум кысаларында беренче мәйданчык эшли башлады. Агросәнәгать паркында Раша хәләл маркет күргәзмәсе ачылды. Бу хәләл стандартына туры килгән товарлар ярминкәсе. Продукцияны Татарстанның 100дән артык ыры җитештерүчесе тәкъдим итте. Катнашучылар арасында чит ил оешмалары да бар. 14 000 квадрат метрдан артык мәйданда ислам дине тарафынан рөхсәт ителгән 400 сәүдә ноктасы бар. Аларның һәрберсе хәләл стандарты буенча комитет сертификациясын үткән. Башка еллар белән чагыштырганда хәләл продукциягә игътибар берничә тапкырга үсте. Әгәр 2004 елда хәләл итне кайдан сатып алырга дип баш ватсак, хәзер исә продукциянең барлык төрләре булырга тиешлеген күрәбез. Раша хәләл маркет мәйданчыгында 100 ыры җитештерүченең продукциясе тәкъдим ителгән. Быел ярминкә беренче тапкыр күпләр инде яратып өлгергән мәйданчыкта Агросәнәгать паркында уза. Для увеличения доступности продукции для потребителей в этом году было впервые мы это проводим на территории агропромышленного парка Казань. Я считаю, что это очень удачное решение. Гади кулланучы өчен гадәти булмаган бу төргәкләрдә гомуми туклану урыннары өчен махсус ит саклана. Күпләр яраткан шаурма ризыгын да нәкъ менә аннан әзерлиләр. Хәләл тамгасы белән Татарстанда җитештерелгән әлеге продуктны илнең башка төбәкләренә дә җибәрәләр. Максат чит ил базарына чыгу. Экспортирование үзебезнең продуктны сату бик кирәк дип мин әйтәсе килә. Чөнки бүген дөньяда экспорт хәләл продукциясына бик күп кирәк дип показательләрендә карыйбыз, цифрларында карыйбыз. Безнең үзебезнең дә резервлар бар. Бүген көндә безнең 6,5-7 миллион доллар продукциясе узган ел буенча экспортка сатылган. Киләчәктә дә без моны арттырырга дип планлаштырабыз. Ярминкәгә халыкара форумның барлык катнашучылары да килер дип көтелә. Айзилә Батырханова, Эльвира Файзуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.